Беренче мәртәбә бөтен дөнья форумына җыелган татар хатын-кызларын Казанның Адымнар күп телдә белем бирү мәктәбендә каршы алалар. Яңа мәйданчык очраклы рәвештә генә сайлап алынмаган. Минтимер Шәймиев башлангычы белән тормышка ашырылган әлеге проект заманча һәм милли белем бирүнең үрнәге булып тора. Форумга җыелган хатын-кызларны да үзебезчә татар телендә исәнләшеп каршы алдылар. Белемне алар татар, рус һәм инглизчә ала. Дәресләрдән тыш 64 түгәрәк эшли. Җыр, бию, милли костюмнар, барысы да укучылар туган тел һәм үз мәдәниятен яратсын өчен. 7 чит илдән Россиянең 49 төбәгеннән Татарстан шәһәр һәм районнарыннан 300 хатын-кызга Адымнар мәктәбе буенча экскурсия үткәрделәр. Күргәннәрдән җырлыйсы килә диләр. Шакаттым. Мондайны күргәнем дә юк. Бик яхшы, балаларга бик җайлы. Мин ничек дип әйтим инде, төштә күргән дә юк мондайны безгә. Бик балаларга бу кирәкле һәм рәхмәт шундый булдырган кешеләргә. Татар телен сакларга помогать итә. Урысча да кирәк, английсча да кирәк. То есть это вот цельное воспитание. Казахстан, Болгария, Кытай, Швеция, Үзбәкстаннан килделәр. Гаиләдә туган телдә аралашсалар да, җәмгыятьтә милли мөхит юк. Аны үз тырышлыклары белән булдыралар. Менә Казахстаннан Эльмира Әлимҗанова үзе яшәгән шәһәрдә татар-башкорт мәдәни үзәген җитәкли. Төбәктә яшәүче 2000 татар милли бәйрәмнәрдә катнаша. Кыргыз балалары да рәхәтләнеп киләләр, сорыйлар. А можно без тоже катнашабыз, биебез, җырлыйбыз. Татар телдә. Даже безнең кыргыз балалары да шуны яратып калдылар. Безнең байрамларны и безнең телне. Замана шартларында милли үзаңны ничек сакларга? Бу хакта җыен делегатларына Адымнар мәктәбе директоры Айдар Шәмсетдинов сөйләде. Гаиләдән башларга кирәк ди ул. Әгәр дә сез безнең Instagram сәйфаларыбызны карап барсагыз, сез ата-аналарның җәмгыятьчелеген без никадәр тыгыз мәктәпкә алар белән хезмәттәшлек корырга безнең өндәүләребезне күреп алырсыз. Менә шулай тыгыз рәвештә без эшлибез. Монда димәк Родительский университет, проект Родительский патруль. Татарстанда чыгып килүче газета-журнал җитәкчеләре исә матбугатның мультимедия форматтагы эшчәнлеге белән таныштырды. Заманча белем бирү җирлегендә милли үз аңны үстерү. Нинди формада бара? Менә без Адымнар мәктәбендә шуны күзәтәбез, үз күзләр белән күреп китеп. Безнең максатыбыз әле үзебезнең менә шушындый балаларыбызны үстерү, аларга йогынты ясауда. Йогынтыкны кем ясый? Йогынтыны бары тик аналар гына ясый. Безнең хатын-кызлар алар барысы да аналар. Җыен делегатлары бүген Тукай музее белән танышып язучылар берлегендә дә булды. Иртәгә Чулпан мәдәни үзәгенә бару һәм татар хатын-кызларының кул эшләнмәләре күргәзмәсе белән танышачаклар. Айгөл Бәдретдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.